Хәйрле көн, Татарстан. Хәйрле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 23 ноябрь, дүшәмбе көн. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур атна баш этләп калабыз. Тапшыруыбызның башында тарихка кирип калган кайбер вакыйгалар турында кыскача булыр. 257 ел элек, 1763 елның 23 ноябрендә патшабикә Екатерина II Россиядә медицина коллегиясе булдыру турында указ игълан итә. Аның беренче рәисе итеп барон Черкасов билгеләнә. Нәкъ Черкасов халыкны оспа, ягъни чәчәк авыруыннан саклап калу өчен прививка ясау тәкъдим итә. Бүген халыкара акварель көне. Мексика рәссамы Альфредо Гуатироха 1991 елда акварель көнен билгеләп үтү тәкъдиме белән чыга. Акварель куллану рәсем сәнгатенең төп төрләре булып тора. Россиядә акварель белән иҗат итүчеләр җәмгыяте 1887 елда барлыкка килгән була. Журналист Эльвира Фатыхова нон-фикшн, ягъни документаль проза жанрында татарча китап чыгарган. Китап бик аз тиражлы булса да зур кызыксыну уятты. Хакасия, Тыва, Казахстан, Кыргызстан якларына сәяхәт итәргә авторны нәрсә этәргән? Шаманнар артыннан сәяхәт китабы автор укучысына ни әйтергә тели? Бу сорауларга җавапны хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов эзләде. Танылган журналист Эльвира Фатыхова соңгы вакытта үзен язучы буларак та сынап карарга булган һәм беренче китабын бастырып та чыгарган. Исеме җисеменә туры килә. Шаманнар артыннан сәяхәт китабы Хакасия, Тыва республикаларына, Казахстан, Кыргызстан илләренә сәяхәтләрне берләштергән һәм җирле халыкның менталитетын, гырыф-гадәтләрен сурәтли. Сәяхәтнамә жанрында иҗат итә өчен миңа калса берничә сифат кирәк. Иң беренче чиратта әлбәттә мөмкинлек кирәк. Сәфәр кылу өчен. Икенчесе, син бүтән күргән, белгәннәреңне түкми-чәчми теркәп бару маһирлыгына ия булырга тиеш. Аннан соң син кайда гына барсаң да, һәр вакытта да үзеңнең халкың күзлегеннән карап фикер йөртергә тиеш әйбит. Һәм иң мөһиме син мөкәммәл тел белән, әдәби тел белән аны халыкка бәян итәргә тиеш. Әлеге иҗатчыда бу сыйфатларның барысы да бар, шөкер. Ул шул кадәр камил тел белән язылган, шул кадәр йомшак аның теле. Әйме, ул чын язучы теле белән иҗат ителгән бу. Сәяхәтнамә ул гомумән безнең әдәбияттаның мәгълүм дәрәҗәдә традициясе бар. Менә шул сәяхәтнамә жанрын безнең татар әдәбиятында ничектер дәвам итеп үстереп җибәрде шикелле. Һәм аның әле китапка кергән кыссалары, сәяхәтнамәләре, язмалары, алар һәммәсе дә беренче чиратта безнең үзебезнең халыкны күз уңында тотып язылганнар. Ул чагыштырулар ясый. Кайда алга киткәннәр алар, кайда алардан үрнәк алырга кирәк, кайда алардан гыйбрәт алырга кирәк. Менә ул бөтенесендә тәфсилләп һәм безнең халык рәхәтләнеп укырлык телдә иҗат иткән чын әдәби телдә, сыгылмалы тел белән, югары кимәлдә иҗат итү куәсенә ия. Эльвира Фатыхова чыгышы белән Кукмара районы Ядыгар авылыннан Казан дәүләт университетының журналистика һәм социология факультетын тәмамлаган. Төрле газеталарда баш мөхәррир урынбасары булып хезмәт итә. Журналистикада исем номинациясендә Бәллүр каләм лауреаты, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы. Мин уйлаган идем бераз бу куркынычрак, ислам дине өчен куркынычрак һәм ниндидер нирәк булыр, ниндидер шаманчылыкка, тәңгерчелеккә бирелү шикеллерәк, шундыйрак бер әйбер булыр дип уйлаган идем. Әмма булай уйлаганнан соң, караганнан соң мин аңладым. Эльвира шундый баланс белән язган китапны. Менә ул шаманнар белән очраша, кемнәр беләндер анда ниндидер изге төрбәләр, изге урыннар дип аталган җирләр буенча йөрәйем. Әмма шунда ул бер кайчан да аны
Менә шулай эшләгез, сез дә шулай эшләгез дигән формада, ягъни дәгъват формасында эшләми. Шуңа күрә мин карадым, ислам күзлегеннән караганда бик матур баланс саклап язылган. Мөхәммәд пәйгамбәр әйткән, сәяхәт итү ул сөннәт дигән. Мин бу китапта үземнең сәяхәтләрем белән бары тик шундый кызыклы урыннарның барлыгын күрсәтергә тырыштым. Безнең халыкларның төрле икәнен күрсәтергә тырыштым. Һәм ул ташлар янына әйтеп кайбер мөселманнар әйтә инде, халыкны адаштырасың ди шушы китап белән. Икенче мөселманнар әйтә, бик кызыклы мәгълүмат бирдең, рәхмәт ди. Без мөселманнарның алай йөргәнен дә белми идек ди, мәсәлән, кайбер мөселманнарның шул Казакстан, Кыргызстанда. Китап каршылыклы фикерләр тудырды. Алдан ук шулай көткән идек, алдан ук шулай булыр дип уйладык мөхәррир белән. Чөнки бер генә төрле якны кабул итүче кешеләр бар. Башка менә үзенең фикереннән башка булмаган, башка фикерне кабул итмәүче кешеләр бар. Мин автор буларак кешегә ниндидер фикерне тагырга хакым да юк. Мин бары тик нәрсә күрдем, шуны яздым. Инде ничек кабул итүе ансу укучының үзе эше миңа калса. Дөнья әкияти матур, яшәү искиткеч зур бәхет ул. Бу уй хисләремнең шушы китап аша сезгә дә ныклап ябышуын, тормышыгызның көннән-көн нурлырак булуын телим, дип язган автор үзенең кереш сүзендә. Без дә яшь каләм остасына иҗади уңышлар, сәяхәтләре күп булсын дип теләкләр телик. Татар прозасына Эльвира Фатыйхова кебек талантларның килүе куанычлы хәл. Тур эфирда хәерле көн Татарстан тапшыру без дәвам итәбез. Зөләйха Хисматуллина исемен телгә алгач та опера сәнгатының тулы бер чоры күз алдына килеп баса. Опера сәхнәсендә ул 40-тан артык образ иҗат иткән. Күп кенә композиторлар үз музыкаль әсәрләрен Зөләйха Хисматуллинага багышлый. Нәҗип Җиһановның Намус һәм Түләк операларында, Хөснул Вәлиуллинның Самат һәм Дин буенда әсәрләрендә, Җәүдәт Фәйзинең тапшырылмаган хатларында төп партияләр аның драматик сопран тавышы өчен язылган. Зөләйха Атаулла кызы Хисматуллинаның арабыздан киткәненә 25 елдан артык вакыт үтеп киткән. Шушы көннәрдә аның туган көне булып узды. Ул башкарган җырлар Татарстан дәүләт радиокомпаниясының алтын фондын тәшкил итә. Хәзер, хөрмәтле тамашачылар, сезгә Зөләйха Хисматуллинага багышланган замандаш циклыннан видео язма тәкъдим итәбез. Еллар үтү белән кешеләр онытыла, әмма кайберәүләр үзләренең шәхес булуларын исбатлап аңа каршы тора ала. Алар исемен вакыт таптап китә алмый. Еллар уза барган сайын өскә калкып чыга бара. Андыйлар кешелектә яшәргә тиеш. Табигать кануннары шундый. Менә шушындый көчле шәхесләрнең берсе Зөләйха Хисматуллина. Зөләйха Хисматуллина — это одно из самых ярких имен оперной казанской сцены и имя, которое украшало Казанскую консерваторию. Много лет уже прошло, как ее нет, но я вхожу в тот класс, в котором она работала, и мне кажется, оживают звуки ее голоса, оживает ее манера общения, и след, который она оставила в душах музыкантов, в душах своих учеников, он настолько глубокий, что не приходится задумываться, насколько он ценен. Он очень ценен.
1945 ел. Кішірәк бойлы, қара шәшлі, қара қашлы ябық қына бір қыз бала бірнеше еллар инде менә музыка белгечләренең игътибарын үзенә тартып килә. Аның тавышы тигез, көчле яңгырый, аңарда музыкаль сиземләү көчле. Ул көйләрне тиз өйрәнә. 1950 ел Казан дәүләт консерваториясының беренче чыгарылышы. Тәмамлаучылар арасында Зөләйха Хисмәтуллина да бар. Аның кулында опера солисткасы дигән диплом. Зулейха Гатауловна для меня кумиром была с самого детства. Она получила очень хорошую школу от Цветова Константина Ефимовича, который учился в Санкт-Петербургской консерватории у итальянского педагога. То есть она получила хорошую итальянскую вокальную школу. И принесла она эту школу в наш оперный театр. И впоследствии, когда стала преподавать, тоже продолжила вот эту традицию. Консерваторияда укыган вакытта ук Зөләйха Хисмәтуллина Мәскәүдә оештырылган Бөтен Союз яшьләре смотрында Чайковскийның Евгений Онегин операсыннан Татьянаның хат язу күренешен сәнгатьчә югарылыкта башкарганы өчен дәрәҗәле диплом һәм кыйммәтле бүләк белән бәяләнә. Татарстан сәнгать әһелләре бу күренешне бик илһамланып, җырчы кызга олуг өметләр баглап каршы алалар. Зөләйха Хисмәтуллина шушы өметләрне гомере буе Татар дәүләт опера һәм балет театрында җырчы һәм Казан дәүләт консерваториясендә укытучы педагог буларак үзенең югары бөеклектәге сәнгате белән раслап килде. Зөләйха апаны мин опера театрында, опера сәхнәсендә берничә операда тыңлау бәхетенә ирештем. Санкт-Петербург операсы сәхнәсендә барган Катерина Измайлова операсын Дмитрий Шостакович иҗат иткән әлеге операны Казанда 70-нче еллар уртасында безнең Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры сәхнәсендә дә куела бу опера. Театрның баш режиссеры Исай Шерман бу әсәрне сәхнәгә куеп, безнең театрның шул исәптән Зөләйха Хисмәтуллинаның никадәр талантлы җырчы булуын раслау өчен куйган шикелле булды. Әлеге премьерага операның авторы, композитор Дмитрий Шостакович та килгән иде. Һәм бу операның премьерасыннан соң Дмитрий Шостакович безнең хөрмәтле җырчыларыбыз Зөләйха Хисмәтуллина һәм Азат Аббасов турында, аларның башкару осталыгы турында гаҗәеп сыкланып сөйләгән иде. Зөләйха Хисмәтуллина зур сәнгать хезмәте белән бер рәттән яшь буын артистларны әзерләү буенча да бихисап зур хезмәт күрсәткән укытучы педагог. Аның классын тәмамлаган берничә дистә җырчы илебезнең бик күп сәхнәләрендә сыналып, зур сәнгать йөген ныклап тартып барган, инде үзләре тамашачылар күңелен яулап, дан шөһрәт казанган артистлар. 20-нче гасырның бик җырчыларының берсе Татар опера сәнгатенең нигезендә багана булып торган җырчыларның берсендә укырга туры килде миңа. Худайга шөкер, миңа ул яктан бик Худай ярдәм итте. Мине Зөләйха апа үзе алды үз классына. Башка укытучыдан алды. Мин шушы консерваторияның шактый гына оңышлы гына материал белән килеп, ул материалны куллана белмичә, без үземнең укытучым белән Зөләйха ханымга кадәр булган укытучы белән аңлаша алмыйча, мин бөтенләй җырлый алмас хәлгә килгәч, ул мине ректорга Нәҗип Гаишка алып кереп, бу студентны без югалтырга тиеш түгел. Шундыйрак хәл дип аңлатты да, Нәҗип Гаиш аңа карап, үзең аласыңмы? Алам диде. Алмыйм, кеше брагын төзәтмим дип әйтергә дә мөмкин иде. Менә ул язмышлар белән бик сак шитә иде. Безнең класс укучылары акыл буенча да, әдәплелек буенча да, иплелек буенча да, шушы дөньядагы бөтен кояш нурларын җыя белү буенча да ничектер алар аерылып торалар. Класста бит инде төрле укучылар бар. Аларның берсе җырчы, икенчесе романслар җырларга әзерләнә, өченчесе аның педагог булырга әзерләнә, аның чөнки эчендә шундый уй белән яши ул. Менә инде дүртенчесе менә минем кебекләре опера җырларга җырласы иде дип хыяллана.
Зөләйха Гатауллина, Алевтина Миркина, Татьяна Железных. Менә өчәү минем сырттан бердә төшмәделәр инде алар менә шушы опера юнәлешендә укытабыз дип әйтеп. Менә ул безнең өчен шушы мәктәп, шушы консерватория, шушы альма-матер безнең тормышның тирән тамыры булып урнашты. Шушы тамыры булмаса, күз алдыма да китермим, ничек яшәр идем мин бүгенге көнгә. Біз барыбыз да моның белән Зөләйха апа, Зөләйха Гатаулловна Хисматуллина алдында бик зур бурычлы. Зөләйха Хисматуллина концерт җырчысы да. Ул татар-башкорт композиторларын әсәрләрен халыкка җиткерүче, меңләгән тамашачыларны яңа музыкаль байлык белән таныштыручы һәм тәрбияләүче дә. Şitil klassikaсын, татар классикасын, рус классикасын, төрле милләт җырларын, татар халык җырларын бер биеклектә һәм ул иң югары сәнгатьнең биеклегендә, дөньяның теләсә кайсы почмагына бастырып җырлатырлык дәрәҗәдә планетарный масштабта җырлый алган җырчы, ул халыкка Ходай тарафыннан халыкка берилергә тавыш иде. Менә шул Худайга берилергә тавышын ул тулысы белән бирде. Шәкертләр калдырды, үзенең язмаларын калдырды һәм үзенең исемен калдырды. Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, Казан дәүләт консерваториясе профессоры Зөләйха Гатаулла кызы Хисматуллина бөек музыка сәнгате аша туган илен, сөйгән халкын данлады. Бүгенге менә шулар, исән-имин булыгыз.